Артакшаста патша хакимлигинин 7 йылында 5 айда Эзра Иерусалимге килип жетти. Бабилдан Эзра 1 айның 1 күнүндө юлга чыккан иде. Иерусалимге ул Алласынын фатихасы белән 5 айның 1 күнүндө килип жетти. Эзра үзенең күңелен Раббы канунын үзләштерүгә һәм үтәүгә, шул кагыйдә карарларны Исраил халкына өйрәтүгә салды. Исраил халкына Раббы биргән буйрукларны ва канун кагыйдәләрне өйрәтүче рухани катиб Эзрага Артакшаста патша тапшырган хатның эчтәлеге менә мондый. Патша һәм аның 7 киңәшчесе исеменнән син үз Аллаң кануннарының Яһүдә ва Иерусалимдә ничек үтәлүен ачыкларга барасың. Аталарыбыз яшәгән көннәрдә дә, хәзер дә халыкның гаебе ифрат зурдыр. Үзебез, патшаларыбыз ва руханияларыбыз кылган гынаһлар өчен чит ил патшалары кулына калдык. Кылыч астына эләктек, әсирлеккә, талануга, хурлыкка дучар ителдек. Хәзер дә шуннан котыла алмыйбыз. Әй Исраилнең Раббы Алласы, син гаделсең. Чөнки без әлеге көнгә кадәр исән саубыз. Менә гаебебезне танып каршыңда торабыз. Гәрчә шушы хәлләрдән соң синең алдыңа килеп басарга хакыбыз булмаса да. Җиденче айда Исраил угыллары үз шәһәрләрендә урнашып яши башлаганнан соң, бөтен халык бер булып су капкасы каршындагы мәйданга җыелды һәм катиб Эзрага Исраил халкына Муса аша Раббы биргән канун китабын алып кил дип әйтте. Җиденче айның 1 көнендә рухани Эзра шулай итеп җыенга килгән ирләр, хатын-кызлар һәм укыганны аңлардай балалар каршына канун китабын алып килде. Җыелган кешеләрдән югарырак торган Эзра бар халыкның күз алдында китапны ачкач, барысы да аяк үрә басты. Әүвәл Аллаһы күкне һәм җирне яратты. Җир йөзе әле сүрәтсез, буп-буш, төпсез упкын, караңгылык ишенә чумган. Аллаһының рухы сулышы сулар өстендә гизә иде. Аллаһы яктылык булсын дип боерды, һәм яктылык булды. Аллаһы кешене үз сүрәтебездә үзебезгә охшатып яратачакбыз, диде. Кеше диңгездәге балыклар, күктәге кошлар, җирдәге хайваннар, җирдә хәрәкәт итүче барлык тереклек һәм хәшәрәтләр өстеннән, җир йөзе өстеннән хакимлек итсен. Җир йөзендә әле бер нинди дә куаклык, ширәм яшеллекләр юк, чөнки Раббы Алла җир өстенә яңгыр яудырмаган, һәм җирне эшкәртер өчен кеше дә юк иде. Раббы Алла Адәмне туфрактан яратты, һәм аның борын тишекләренә тереклек сулышы ирде. Адәм әнә шулай җан иясе булды. Раббы Алла көнчыгышы тарафында Гадәндә бер бакча булдырды. Һәм туфрактан яратылган Адәмне шунда урнаштырды. Раббы Алла бакчада тәмле җимешләр бирә торган төрле гүзәл агачлар, бакчаның уртасында тереклек агачы белән яхшылыкны һәм яманлыкны таната торган белем агачы да үстерде. Раббы Алла Адәмгә әйтте: бакчадагы теләгән һәр агачның җимешен ашарга рөхсәт. Әмма яхшылыкны һәм яманлыкны таната торган белем агачыннан ашама,
Чөнки ул агачның җимешен ашаган көнне үк мотлак үләчәксең, диде. Соңра Раббы Алла Адәмне ялгызын калдыру әйбәт түгел. Үзенә тиң бер ярдәмчене яратачакмын, диде. Раббы Алла яраткан барлык кыр җанварларыннан иң мәкерлесе йылан иде. Йылан хатыннан, Аллаһы чыннан да бакчадагы һичбер агачтан җимеш ашамагыз дидеме, дип сорады. Сез үлмисез, диде ул. Чөнки Аллаһы белә, ул агачның җимешен ашаган көнне сезнең күзләрегез ачылачак. Яхшылык белән яманлыкның ни икәнен белеп, Аллаһының үзе кебек булачаксыз. Хатын әлеге агачның карап торышка гүзәл, җимешенең ризык өчен хуш булуын күрде. Белем бирү хасиятенә ия булган агач хатынның нәфесен кузгатып, хатын агачтан җимеш өзеп алып, ашады. Иренә дә өзеп алып бирде. Ул да ашады. Икесенең дә күзләре ачылды. Шәп-шәрә икәнлекләрен күрделәр. Инҗир яфракларыннан үреп, үзләренә бил каплагычлары ясадылар. Раббы Алла хатынга әйтте: "Моны син ничек эшли алдың?" Хатын әйтте: "Мине йылан кытыртты, шуңа ашадым", диде. Аннары Раббы булай диде: "Кеше яхшылыкны һәм яманлыкны танып белеп, безнең арадан беребез кебек булды. Инде ул тереклек агачыннан да җимеш сузылып алып, һәм аны ашап, үлемсез булып китмәгәе." Шулай дип, Раббы Алла Адәмгә үзе яратылган туфракны эшкәртү игү хезмәтен йөкләп, аны Гадән бакчасыннан чыгарды.